Алдагы сәламебез кабат Тольятти шәһәренә оча. Бүген үзенең яшьнәп торган гүзәл юбилеен хөрмәтле милләттәшебез Тюкаев Илмир Наил улы каршылый. Күркәм юбилее белән ихластан аны газиз әти-әнисе, Тюкаевлар гаиләсе, Наил абый һәм Гөлсинә апа, яраткан тормыш иптәше Альбина, балалары Динар һәм Айлана, энесе Ринат, тормыш иптәше Надя котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең татлы алмабыз Николаевка районы Татарсайман авылында 35 ел элек дөньяга аваз салды. Башлап мәктәп, аннары уку йорты. Намуслы килеш хәрби хезмәтен Севастополь шәһәрендә үтәп кайтты. Үз юлында тугрылыклы тормыш иптәшен очратып матур гаилә корды һәм Тольятти шәһәренә күчеп киттеләр. Улым, җимешем, юбилеең белән котлыйбыз сине. Саулык, сәламәтлек, иң мөһиме, тормыш иптәшең белән сөелеп, бер-берегезне хөрмәт итеп, оныкларыбызны исән-сау үстереп, куанып яшәргә язсын. Улыбыз, син үзең дә әти, ата булуның нинди зур бурыч икәнен аңлыйсың, борчыласың, куанасың, кадерле әти булып яшә дә яшә әле. Дөресен әйткәндә, иң яхшы кешеләр гыйнвар аенда туганнар. Без сине бик тә яратабыз, улыбыз. Бик тә бәхетле бул. Бары тик иң изге теләкләр генә телибез. Гомер кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Бел, авыр чакларыңда да, шатлыклы мизгелләреңдә дә, янәшәңдә ярдәм итәр өчен якыннарың бар. Безгә ешрак кунакка кайтыгыз. Без бит нык сагынабыз сезгә. 35-ң җитте алтыныбыз. Бу бит гомерләрнең тик башы. Сине көтә алда бәхетләре, шатлык булсын синең юлдашың. Туган якны ташлап, читкә киттең. Сине сагынышып көтәбез. Гаиләңә дә улым бары карап, олы йөрәк белән сөенәбез. Кай чакларда теләк эзләр өчен туры килә озак уйларга. Насыйп кылсын матур гомерләрне саулыкка тиктеренеп узарга. Балаларың сине хөрмәт итсен, хатының бүгенгедәй яратсын, синең карашларың бәхетләрнең чаткыларын бары таратсын. Котлы булсын матур юбилеең, күркәм тәбрикләүләр кабул ит. Махсус сиңа диеп сайланылган матур җырыбызны тыңлап кит. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем, бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып бердәм, тату гына яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөяр өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер тула. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Хөрмәтле Илмир Наилевич, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем дигән. Туган көнең белән котлыйм, җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агып суларга, яшьлегеңне кызганып,
Uttırma tuğan günümde yaşlarına şılanıp İstin jilleri nazlap seni baş isimler kayınlar Sayrar kuşları kayın sayın sinde yıla sayraklar Bəxtli bulup kaylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bulup kaylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun Karanlıda yoğalma Gözler kebek sarılanla kışlar kebek oğarma Ceyler kebek yağımla bol ümit bağla nazlarga Gelir bəxtlik küttürüp şartlığını da köp bulur Gazitten ken bulak gitken en zor bulak şu bulur Bəxtli bulup paylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı bulsun Karanlıda yoğalma Bəxtli bulup paylı kurme Sadışlarga uğrama Tuğan günün yaktı